Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чаралышның төп темалары. Ознакай яшүсмерләре космонавтлар белән аралашты. Урам театры артистлары театр тормышы белән таныштырды. Районыбызның алтын куллы осталары белән таныштырубызны дәвам итәбез. Әлмәт районы башкарма комитетында террорчылыкка каршы комиссия утырышы узды. Эш барышында актуаль мәсьәләләр каралды. Беренче чиратта бу сәламәтлек саклау учреждениеләрендә куркынычсызлык кагыйдәләренең үтәлеше. Сәламәтлек саклау идарәсе начальнигы Ренат Шакиров белдергәнчә, моның өчен һәр оешманың баш табибы җаваплы. Тиешле оешмалар тарафыннан бу мәсьәлә даими тикшерелеп тора. Моннан тыш, авыл җирлекләре территориясендә алып барыла торган террорчылыкка каршы чаралар турында доклад тыңладылар. Аны Кузай авылы җирлеге башлыгы Владимир Андреянов укыды. Башлык сүзләренчә, авылда гадәттән тыш хәлләрне хәбәр итү максатыннан сирена урнаштырылган, янгынга каршы профилактик чараларда җиренә җиткерелеп үтәлгән. Докладка нәтиҗә чыгарып, район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Каюмов мондый эшне барлык башка авылларда да башкарырга кирәклегенә басым ясады. Ознакайда яшь радио сөючеләр космонавтлар белән чираттагы элемтәгә чыкты. Мондый мөмкинлек Татнефть компаниясе грант ярдәмендә барлыкка килде һәм тормышка ашырыла. Бу юлы Ознакай яшүсмерләре космонавтлар Сергей Прокопьев, Дмитрий Петелин, Андрей Федяев белән аралашты. Теманы Эльмира Шарифуллина дәвам итә. Роман Сергей 0, Иван Сергей, Роман Центр 4, Павел. Ознакай шәһәр аэродромы территориясендә урнашкан радио сөючеләр түгәрәген Ренат Вәлиев җитәкли. Бүген биредә шәһәрнең 3-нче мәктәбе укучылары. Мое имя Розалина Рамисовна, я являюсь классным руководителем 3-й школы города Ознакаев 3-го Б-класса. И мои ученики сегодня будут задавать вам вопросы. Мой вопрос. Почему вы захотели стать космонавтом? Прием. Ознакайлылар ачык космос белән элемтәгә инде 11-нче тапкыр чыга. Аралашу сорау-җавап форматында уза. Сеанс өчен якынча 15 минут вакыт бирелә. Вакытка сыешу максатыннан җавапларны космонавтлар алдан ук әзерләп куйганнар. Какие ощущения возникают при выходе в открытый космос? Прием. При выходе, конечно, такие ощущения, которые не испытаешь особо нигде. Мы, конечно, готовимся в специальной лаборатории, где много воды, бассейн такой большой. Сораулар күп һәм төрле, һәммәсенә тулы җавап бирелә. Бер сеанс эчендә космонавтлар якынча 10 сорауга җавап биреп җитешә. Эльмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтлеләр үзләрен чын артистлар итеп хис итә алды. Жонглерлар ролендә үзләрен сынап, моноциклда йөрергә өйрәнделәр. Буларның барысында легкие крылья, җиңел канатлар урам театры үзләренең мастер-классларында күрсәтте. Когда ты встаешь на моноцикл и делаешь выходное движение, держишь баланс. Вот. Моя опорная нога правая, у меня левая. Җиңел канатлар аз сүзле, гаҗәеп пластикалы битлек, пантомималар, клоунадалар театры. Аны оештыручылар яңа сезон ачылыр алдыннан составны киңәйтү максаты белән яшьләрдә кызыксыну уятырлык мастер-класслар оештырып җибәрде. Ул Әлмәт яшүсмерләр клубларыннан башланды. Мы хотим познакомить ребят с нашим театром, с искусством уличного театра, так сказать, привлечь их к новому направлению в городе, чтобы ребята знали, что можно заниматься таким интересным делом, как уличный театр. Вот. У нас скоро будет новый сезон, будет фестиваль уличных театров. И хочу, чтобы ребята участвовали в нем. Очрашуда артистлар актерлык осталыгы нигезләрен күрсәттеләр. Буҗралар әйләндерү, моноцикл белән идарә итү һәм сәхнә макияжы сәнгате белән таныштырдылар. Театр реквизитының тарихы хакында да сөйләделәр. Это ходули, наверное, ходулистов вы видели все. Это такие штуковины, на которых ходят люди. Җиңел канатлар Татарстан Республикасында беренче профессиональ урам театры. Ул Россия һәм Татарстан театр мәктәбе традицияләре һәм урам артистларын әзерләү нигезендә урам театр сәнгатен үстерү максатыннан төзелгән. Урам театры 16 яшьтән барлык теләүчеләрне үз гаиләсенә кабул итәргә әзер дип белдерә. Видишь? То есть я не передаю так я не передаю. Они у меня всегда через верхнюю точку.
Қолабызда ешлер һәм үсмерләр өчен күлкілі квест узды. Катнашучыларны күңелле һәм йомшак Лёсик кочаклап биеп каршы алды. Командалар белән танышканнан соң алып баручы квест кагыйдәләрен аңлатып, маршрут битләрен таратты. Билгеле вакыт эчендә командалар яшьләр һәм үсмерләр клубларын йөреп чыгып, QR-кодлар җыйды, аларны сканер аша уздырып төркемнәр күңелле биремнәр үтәде һәм фотолар төшерде. Бөтен дөнья көлке көненә багышланган чарада иң җитез булучылар бүләкләр алды. Бөек җиңү көне алдыннан Луч Әлмә телекомпаниясе үз иленең иреклеге өчен көрәштә җиңү яулаган халык батырлыгына хөрмәт йөзеннән быел месяц май сугыш еллары җырларын бәйгесе уздыра. Теләгән һәркем төркем җыеп, дуэтта яки коллективта җырлый ала. Катнашучылар һөнәри җырчылар булмаска һәм 7 яшьтән өлкән булырга тиеш. Гаризалар 10 апрельгә кадәр 32 87 78 8919 622 01 82 телефоннары буенча кабул ителә. Районыбызның уңган талантлы кешеләре белән таныштыруны дәвам итәбез. Чиратта яңа кәшердән Рәмзия Әхмәтшин. Кайчандыр бизәүче рәссам һөнәрен үзләштергән ханым бу өлкәдә хезмәт итмәсә дә, бүген кул эшләреннән ям табып яши. Аның белән Рәдифә Нугманова танышып кайтты. Рәмзия Әхмәтшина яңа Кәшер авылында туып үскән, бүген дә биредә гомер итә. Үз вакытында балалар бакчасында эшләгән. Бүген исә сак хезмәте хезмәткәре. Гаиләләрендә бердән-бер иҗатка якын кеше дә ул. Заманында Рәмзия ханым сәнгать училищесын тәмамлаган, дипломлы бизәүче рәссам. Үзем инде рәсми ясарга яратадыр инде. Бәләкәй чактан художник-оформительгә укыдым Казанда. Аны кул эшләре белән садикта эшли башлагачтан ныклап шөгыльләнә башладым. Анда поделкалар ясарга туры килде. Шуннан кирип киттем инде шушы бәйләүләргә, ясауларга, курчаклар ясауга, бөтенесенә шунда башланды. Аның өен бизәүче һәр предмет Рәмзия ханымның үз куллары белән ясалган. Рак ярдәмендә төсле җепләрдән бәйләнгән чәчәкләр, ушны алырлык композицияләр, курчаклар, сүстән ясалган савыт-саба, тәлинкәләр, кухня интерьерына килешле күп санлы сувенирлар. Рәмзия ханым аларны көнкүрештә кулланып кына калмый, дуслары, хезмәттәшләре, якыннарына бүләк итә. Заказга да эшли. Нәрсә салфетница дип аталайна. Мин инде махсус шул салфеткалар өчен дип ясадым бусын. Mesela indi kosметикалар салырга, бусында мин бу поднос. Монда чашкаларымны куям. Мин бит әле тагы хиджабы да ясыйм. Менә шуларга чәй эчергә дип, менә чашкалар белән куям матур булсын дип. Конфетницаларым да бар, заварка савытларым да, кофе савытларым да бар, әле алары выставкада. Сүстән башкача әйткәндә джут шпагатыннан кул эшләнмәләренең булуы нигезендә филигран техникасы, ягъни мәсәлән нәзек алтын яки көмеш чылбык ярдәмендә ажурлы бизәкләр булдыру ята. Гадәти булмаган материалны һәм искиткеч техниканы берләштерү нәтиҗәсендә эффекты һәм үзенчәлекле эшләр барлыкка килгән. Ак төстәге җепләре хлор ярдәмендә агартыла, төслеләре буяла. Җеп трафарет ярдәмендә уралып, титан җәлем белән беркетелә. Бу шөгыль авыр уйлардан арынып тору, ял итү ди Рәмзия ханым. Ул тынычландыра да бит менә теге хәзерге авыр заманда күңелгә тынычлык бирә. Хатын кызга бик кирәк дип уйлыйм инде мин аны. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт футболчылары язгы каникулларында Санкт-Петербург, Түбән Новгород, Ижевск һәм Ярчаллы шәһәрләрендә узган турнирларда катнаштылар. Барысында да колабыз командалары призлы урыннар яулап кайтты. Софийский спорт комплексында 2012 елгы футболчылар арасында весенний Санкт-Петербург ярышлары уза. Турнир нәтиҗәсе буенча Санкт-Петербургның Царское село командасы беренче була. Мактаулы икенче урында Әлмәтнең Нефтеград командасы. Ижевск шәһәрендә 2007 елгы командалар арасында Бүтән Россия балалар футбол турниры узды. Анда колабыз спортчылары өченче. Түбән Новгородта узган весенний Нижний турнирында 2009 елгы егетләр командалары катнаша. Әлмәт коллективы мактаулы икенче урында. Ярчаллыда 2015 елгы балалар арасында узган весенний турнир 16 команданы җыя. Ярышларда Мәскәү, Уфа, Магнитогорск, Ижевск һәм Татарстан футболчылары көч сынаша. Турнир нәтиҗәләре буенча Әлмәтлеләр икенче. Якшәмбе рәсми республика ярышлары башлана. Колабыз футболчылары Түбән Камада уйнаячак.
Киокусинкай каратының контактлы стилі. Ол 20-ші ғасырның ортасында Масутацу Ояма тарафынан булдырыла. Техникалы түрлі булған Киокусинкай каратистын әзірлеу күреш, акробатик һәм күш күнігілерін өз ішіне ала. Бұл Масутацу Ояма туына 100 ел белгіләп үтілі һәм күп кенә чоралар әлігі карате дөньясы үшін мөһим вақиғаға бағышлана. Қолабызның Киокусинкай карате мәктәбендә йомғаклау аттестациясы узды. Имтиханны Шихан 5-ші дан иясе Киокусинкай халыкара организациясының рәсми вәкілі Сергей Илюшин қабыл етті. Бүгінгі шулар еді Милли Сангалиева һәм монтаж операторы Олия Дейрамалова сіздің білән сау болашабыз. Исән сау болығыз.